Ислам дине әхлак, тынычлык вә камиллек динедер диелә ислам нигезләрендә. Быел ислам динен кабул итүебезгә 1100 ел. Аллаһ бирсә, без аны дәүләт дәрәҗәсендә билгеләп үтәчәкбез. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Бүген Башваткыч тапшыруында кунакта дин әһелләре. Аларның үзләре белән якыннан таныштырып үтим әле. Беренче уенчыбыз Мөхәммәдия мәдрәсәсе мөгаллиме Рамил хәзрәт Зарипов. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Икенче уенчыбыз Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимирова. Ассаламу алейкум. Һәм өченче катнашучыбыз Казан шәһәренең Ирек мәчете имам хатибы Тимур хәзрәт Камаев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, мөхтәрәм уенчыларыбыз. Нәкъ тә менә шушы мизгелдә Башваткыч тапшыруында сезне сәламлибез. Сезне күрүебезгә бик шатбыз үзебезнең тапшыруыбызда. Әлбәттә, инде уенны башлап җибәргәнче, аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә бу экранга килеп чыгар шакмаклар. Шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән булачак. Әлбәттә, аңлавыгызча, инде аның соравы миннән булыр, ә җавабы сездән булыр. Сорауга җавапны яңгыратыр өчен сезгә төймәләргә басырга кирәк булачак, ярыймы? Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауның җавабын табасыз икән, сезгә инде уенның кагыйдәләре буенча 2 балл тапшырылачак. Шунысын да әйтеп үтим әле, Башваткыч уены безнең шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә, уеныбызда иң күп балл җыйган уенчыбыз Башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына да дөрес итеп тәгаен җавап яңгыратасыз икән, менә шушы супер бүләк өр-яңа автомобиль дә сезнең тарафларга бүген җилдерәчәк дигән сүз. Уеныбызны башлап җибәрәбез, мөхтәрәм кунаклар. Димәк, беренче сорау сулдан уңга, икенче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Багдад хәлифе илчесе Ибн Фазлан Болгар җиренә кем чакыруы буенча килә? Рамил әфәнде? Әгәр дөрес хәтерләсәм, Алмаш хан. Алмаш хан. Әйе. Җавабы дөрес аның, әлбәттә. Бик дөрес хәтерлисез, 1 баллны тапшырабыз сезгә. 922 елда Алмыш хан чакыруы буенча илчелек килә. Болгар бабаларыбыз 922 елда ислам динен рәсми рәвештә кабул итә. Һәм инде әлбәттә менә тапшыруыбызның башында ислам динен кабул итүебезгә 1100 ел дип без инде игълан иткән идек. Әзерлек эшләре ничегрәк бара? Шушы юбилей чараларына инде узган елда ук әзерләнә башлаган идек. Төрле чаралар узды Диния нәзарәтебез тарафыннан. Һәм инде быел планнарыбыз шактый зур, Аллага тапшырып. Иң зур планнарыбызның берсе ул да булса татар тарихында, татарлар тормышында бик зур урын тоткан Коръән басмасын әзерләү. Аның тарихы бик тә үзенчәлекле. 1909 елда Казанда, 7 гыйнварда була бу хәл, Апанай йортында 300 кешелек фәнни җыен җыела. Һәм алар Коръәнне тикшерү белән шөгыльләнәләр. Шушы җыелыш вакытында безнең танылган шәхесләребез Муса Бигиев, Шәйхелислам Хәмиди, Әхмәт Һади Максудилар катнашалар. Бик озак төнгә кадәр аларның шушы Коръәнне тикшереп, аның дөреслеге хакында фикер йөртеп, төнгә кадәр утырулары билгеле, алар таралышалар, бернинди дә төгәл уртак фикергә килә алмыйлар. Һәм менә бер атнадан шушы ук составта кабат җыелып, Коръәннең текстында, әлбәттә инде мәгънәви хаталар хакында сүз бармый, алар 57 хата табалар. Һәм менә татар дин әһелләре шундый хыял белән яши башлый. Эх, менә шушыны яңадан төзәтеп бастырсаң иде диеп. Әлбәттә, төрле сәбәпләр аркасында бу хыял тормышка ашмыйча кала. Һәм менә нәкъ бу ел, 112 ел узганнан соң, шушы хыялны тормышка ашырырга тырышып караган көннәребез, ягъни халыкара стандарт, ул рәсем Усмани шрифты дип атала, менә шушы шрифт нигезендә Коръәннең Казан басмасы әзерләнергә тора. Ул булачак Электрон рәвештәге шрифт, интернет шрифты, һәм аны инде бер басканнан соң яңадан күпме күләмдә безгә Коръән кирәк булачак, шул кадәр күләмдә бастырырга мөмкинлек булачак. Бу татар халкы тарихында бик зур бер яңалык булачак. Шушы 1100 еллыкка бик зур бүләк булачак дип саныйм. Әлбәттә инде, ваграк чараларыбыз да бар, ул да булса документаль нәфис фильм Ибн Фадлан, менә шушы Алмыш ханга ничек килгән Ибн Фадлан, ничек каршы алганнар, бу вакытта Болгар дәүләте ничек яшәгән, без нәфис фильмда күреп беләчәкбез, Аллаһ боерса. Һәм әзерлек эшләре бара, әзерлек эшләре бара. Яңалыклар да булырга тора. Әйе, көтеп алган вакыйгалар да булачак, Алла бирсә. Буларның барысын да вакыты җиткәч тамашачылар үз күзләре белән күрерләр һәм ишетерләр дип ышанабыз. Иншалла, шуны әйтәсем килә, әзерлек эшләрендә тоткарлыклар килеп чыга күрмәсен. Сезгә бары тик уңышлар гына телик. Амин, шулай булсын. Алга таба барабыз. Чираттагы сорау өстән аска беренче сан, 4 хәрефтән торган сүз, дога яки гыйбадәтнең тәмамлануын аңлата торган сүз. Тимур хәзрәт. Амин. Амин дип атала. Җавабы дөрес, әлбәттә. Кабул иттек, бер баллы сезгә тапшырабыз. Танышып китик әле сезнең биография белән, нәкъ тә менә шушы дин өлкәсенә килеп чыгуыгыз, ничегрәк кереп киттегез. Рамил хәзрәт, башлап җибәрик сездән. Дин өлкәсенә керүем минем шул ике нәрсәдән генә булды дип мин саныйм инде. Иң беренче шул Коръән белән кызыксыну, ә икенчесе минем остазымның хикмәте. Нинди хикмәт турында сүз бара? Әгәр дә инде хикмәтне тыңларга теләсәгез, Мөхәммәдиягә безнең укырга килергә кирәк була инде. Менә шунда мин бөтен хикмәтләрне инде шушы шәкертләргә ачып салам, Аллаһ боерса. Менә бит. Бу үзе бер хикмәт булды бит әле, мөхтәрәм тамашачылар. Әйе, рәхим итегез, әгәр дә шушы хикмәт турында беләсегез килсә, Мөхәммәдия мәдрәсәсе сезне әлбәттә ачык ишекләр белән көтә. Каршы алачак. Иншалла. Яхшы. Рәхмәт, Айгөл ханым. Дин юлы һәрбер кешенең үзенеке бит инде ул, төрле сәбәпләр белән Аллаһ Тәгалә шулай җитәкләп йөртә һәрбер адәм баласын. Миндә дә төрле сәбәпләр аркасында шушы беренче адымнарым ясалгандыр. Иң беренче инде этәрүче, ул да булса әнием дип әйтер идем, чөнки беренче безнең гаиләдә намазны ул укый башлады, ул аны үзлегеннән өйрәнде. Һәм миңа берничә ел рәттән, иртәнгене генә укы, иртәнгене генә укы, әйдә диеп мине үгетләп килде. Уразалар тотыла иде, инде Аллаһ Тәгалә кабул итсен аларны. Шуннан көннәрдән бер көнне без әни белән авылга кайткач бастык бит. Алдым кәгазь, аны куйдым, үз яныма куйдым, урындык, җәйдем намазлык, әни артымда утырып тора. Һәм инде мин шушы кәгазьгә кырын күзем белән карый-карый шушы намазның хәрәкәтләрен эшли башладым. Үзем рукугка китәм, үзем әнигә әйтәм, әни, нәрсә хәзер? Хәзер нәрсә эшлим? Бер вакытта кәгазьгә дә карарга тырышам кебек, әнинең дә сүзен ишетәсем килә. Шушы кәгазьдән дә укырга омтылам кебек. Менә шулай 5 вакыт намаз укыла башлады, Аллаһка тапшырып. Аннары инде менә һаман да шул ниндидер бер сәбәп гыйлем алуга китерә, ул да булса гарәп теленә булган кызыксыну булгандыр дип саныйм. Бер яңалык ишеттем дә һәм шалтыратам Мәрҗани мәчетенә. Гарәп теле курслары бар икән сездә дип, ярар, язылдым, килдем. Монда бернинди дә гарәп теле юк, монда иман нигезләре, монда фикх икән. Калдым, китмәдем. Менә шуннан инде бер ел анда укыганнан соң мин менә Рамил хәзрәт дәресләрен тыңларга, теге хикмәтне белергә дип Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кердем, Аллаһка шөкер. Анда гыйлем алганнан соң инде менә эшчәнлекне хәзер алга таба дәвам итәбез. Субханалла, менә бит нинди матур вакыйга килеп чыккан сезнең тормышыгызда. Алга таба да шушы сайлаган юлыгызны дәвам итәргә насыйп булсын дип телибез. Алла бирсә, Тимур хәзрәт, танышыйк инде сезнең юнәлеш белән дә дип әйтик. Әлхәмдүлилләһ, инде бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Инде әмма инде бу дөнья сәбәпләр дөньясы булгач, инде сәбәпче булып инде беренче минем дәү әнием булып торды. Инде күбрәк тәрбия дәү әни биргәчтен инде бәләкәйдән үк инде шушы намаз мәсьәләләре, дин мәсьәләләре, Коръән ятлау инде ураза тотуларны һәрберсен инде дәү әнием өйрәтеп килде. Инде аңарга зур сәламнәр, рәхмәт бик зур дәү әниемә. Рәхимә исемле, әлхәмдүлилләһ. Инде шушылай итеп Азнакайда беренче остазым булды Абдулла хәзрәт. Ул хәзер Казанда Мәдинә мәчетендә имам хатиб булып тора. Шулай ук инде беренче олы гыйлемнәрне диек инде ул миңа өйрәтте. Әлхәмдүлилләһ. Инде шуннан соң инде мин дөньяви якка укырга кердем Казанга, мәктәпне бетергәннән соң. Инде мәктәпне дә, Аллага шөкер, алтын медальгә бетереп, институтка кердек. Мин инде геофакка кердем. Инде хәзер ул институт геологии и нефтегазовых технологий дип атала КФУда. Аны да кызыл дипломга тәмамладык. Әмма шунда инде укыганда без шулай ук инде Мөхәммәдиядә дә укыдык. Рабил хәзрәткә зур рәхмәт, шулай ук безнең остазыбыз булып торды. Инде бик хәтерлибез, яратып хәтерлибез, инде дәресләренә яратып йөри идек. Гыйльми яктан да һәм дә инде шушылай кызык итеп материалны бирү белгәне өчен бик зур рәхмәт хәзрәтебезгә. Инде шулай итеп КФУның укыганда соңгы елында инде 4нче курста инде минем уй-фикерләр килде. Бу практикада булган иде. Себердә практика үттек без Когалым шәһәрендә. Когалым шәһәрендә үткәндә анда иң озын уразаларыбыз туры килде. 22 сәгать ураза тоттык. Анда теге ак төннәр бит инде. Әйе, әйе. Шунда уй-фикер килде. Каралы, минсез дә яхшы геофизиклар күп. Инде әмма дин ягыннан инде хезмәт итүгә инде элеккеге галимнәребез кире кайтмыйчак. Һә инде бу безнең җилкәбезгә йөкләнгән бер вазифа булганга күрә, мин дә инде күпме булдырган кадәр инде шушы юлда хезмәт кылырга караш куйдым. Һәм дә шулай итеп хөрмәтле мөфтиебезгә Камил хәзрәткә мөрәҗәгать итеп, инде аңарда гыйлем алып, аннары инде аның рәхмәте белән Стамбулга җибәрде мине укырга. Анда инде без Коръән хафизлыкны, инде Коръәнне ятлап кайтырга насыйп булды. Дин юлын дәвам итәргә дип алынгансыз икән, бар тик уңышлар гына телибез бу эшчәнлегегездә. Аллаһ сабырлык бирсен, түземлек бирсен һәм бәрәкәтен бирсен. Амин. Алга таба барыйк әле, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сулдан уңга 5нче сан, 5 хәреф. Җирнең мае. Тимур хәзрәт, инде мин башка кешедән бу сорауга җавапны көтмим дә. Рәхим итегез. Нефть. Нефть турында сез бара җавап дөрес, әлбәттә. Әле бер көнне менә шундый бер яңалык ишеттем. Безнең бакча башында нефть катламнары барлыкка килгән, димә. Менә аны мин әйтәм, шунда бер качалканы гына куеп, шалт-шолт шуннан нефтькә чәйтә башласаң, ничегрәк булыр ди икән. Сез бу өлкәдә бар белгеч бит инде, шуңа күрә сорыйм әле. Нефть бит инде ул безнең һәрбер шәхси кешенең генә байлыгы түгел, халкыбызның байлыгы. Шуңа үзең генә куеп инде аны суырып ала алмыйсың үзеңә генә. Алай гына булмый. Нечкәлекләре дә бар. Аның бер хикмәте дә бар инде, күрә белгән кешегә күбрәк инде нефть безнең мусульман дәүләтләрендә күбрәк була. Ни өчен инде бу мусульманнарның бер җирләре бәрәкәтле икәнлеген күрсәтә. Менә бит аның да хикмәте бар икән, әйе. Ярай, субханаллаһ, шулай булсын. Рәхмәт, тулы фикерегез, җавабыгыз өчен. Алга таба дәвам итик әле. Өстән аска 3нче сан 5 хәреф. Дини идарә рәисе. Айгөл ханым. Мөфти. Мөфти турында сез бара җавап дөрес. Бер балл сезнеке. Безнең мөфтиебез Камил хәзрәт Самигуллин, анысын инде барлык дин әһелләре дә, барлык татар халкы дип әйтергә кирәк, мөселман халкы белә бу турыда. Мөфтиебезгә шулай ук зур рәхмәтләр һәм зур сәламнәр җиткезәсем килә, чөнки инде ул минем тормышымда олы бер остаз булып торды. Татарстаныбызда да бик күп кенә эшләр алып барыла, аның тәкъдиме белән, әлхәмдүлилләһ. Һәм дә инде Татарстаныбыз да аерылып тора, шушы диния нәзарәтебез белән инде күп кенә уңышлы эшләр алып барыла. Мөфтиебезнең инде бер хикмәтле сүзләреннән ишеткәнем булган өчен инде бер кыскача вәгазен дә әйтеп китәсем килә. Әйдәгез әле, рәхим итегез. Бу узган җомгаларда да бер сөйләнгән бер вәгазьләрдән инде безнең мәчеттәге килүче җәмәгатьләребездән моны ишеттеләр. Сезгә дә җиткезәсем килә. Әйдәгез. Бу безнең бер вәгазебез багышланган иде Хәдичә анабыз радияллаһу анһа. Бу пәйгамбәребезнең инде беләбез яраткан беренче хатыннарыннан булып тора. Һәм дә шушы вәгазьгә әзерләнгәндә һәм дә Камил хәзрәтнең тәкъдиме белән әйтелгән бер хикмәтле сүзләр бар, бер нокта бар шушы мәсьәләдә. Пәйгамбәребез белән никахлашу чарасы үтер алдыннан Хәдичә анабыз радияллаһу анһу пәйгамбәребезгә әйтә: "Каралы ди, синең ди, син дә ятим ди, мин дә ятим ди. Әти-әниләребез юк ди кырыябызда, әмма син ди, үзеңнең сөт анаңны, Хәлимәне дә чакыр ди никахыбызга ди. Аны да хөрмәт итә. Һәм дә иң кызыгы шул, алар аңа тәкъдим итәләр кырыйларында яшәргә калырга. Каршы килә Хәлимә анабыз, инде төрле сәбәпләр буенча өенә әйләнеп кайта. Шунда да өенә кайтып киткәндә Хәдичә анабыз нәрсә тапшыра, аның белән бергә бер дөя һәм дә 40 бәрәнен тапшырып җибәрә бүләк итеп. Монда нинди бер хикмәт бар? Инде ярату нинди булырга тиеш икәнлеген күрсәтә Хәдичә анабыз. Ягъни ярату ул теге мин сине яратам гына дию түгел. Ярату ул синең гашыйк булган шәхесеңнең яраткан затларын да ярату. Менә бу безгә бүгенге көндә җитеп бетми. Чөнки безнең никахларыбыз күбрәк мәнфәгатькә нигезләнеп төзелә, мәрхәмәткә карата түгел. Чөнки инде никах диндә һәм дә мәрхәмәттә нигезләнгән очракта инде без бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп яшәгәндә ул вакытта гына никах мәңгелек булачак. Безнең күп очракта инде никахларыбыз бик тиз генә таркала. Инде бик гади сәбәпләр өчен я кайнана кыек итеп караган имеш, я монсы болай караган, иратлар тещаларын бик яратып кызык-мызыклар сөйләп йөриләр. Мусульманнарга бу килешми. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып йөрергә тиешбез. Тимур хәзрәт, Аллаһның рәхмәте булсын, менә шундый матур вәгазь тәкъдим иттегез безнең тапшыруыбызда, тамашачыларыбызга да, һәм әлбәттә башваткыч тапшыруыннан шәхсән үземнән дә бер балл тапшырыйм әле үзегезгә, ярыймы? Кабул итеп алыгыз. Алга таба дәвам итик, мөхтәрәм уенчыларыбыз. Өстән аска 4-нче сан, 5 хәреф. Кол Галидәге пәйгамбәр. Айгөл ханым. Юсуф галәйһиссәлам. Пәйгамбәр турында сүз бара. Сез аны бик дөрес яңгыраттыгыз. Җавабы дөрес, балл сезнеке. Яшь буынга тарихи ядкәрләребезне, әдәби җәүһәрләребезне тапшыру, җиткерү эше ничек алып барыла бүгенге көндә? Яшьләребез өчен тарихка кагылышлы, бигрәк тә менә шушы 1100 еллыкка атап, шушы датаны истә тотып, аннары соң дини гыйлем, аны камилләштерү, әдәп, әхлак мәсьәләләренә кагылышлы фикерләребезне ирештерер өчен без төрле-төрле чаралар уздырабыз. Бик күп яшьләребез тартыла шушы төрле-төрле проектларга, төрле-төрле чараларга. Менә төрле безнең чаралар гына түгел, гомумән безнең Рәсәй күләмендә, республика күләмендә бик күп төрле чаралар алар өчен эшләп килә. Кайда шушы тарихны өйрәнергә? Әлбәттә, иң беренче чиратта мәктәпләрдә укыйбыз татар тарихын. Әлбәттә, без аны югары уку йортларында өйрәнәбез. Һәм менә мәдрәсәләребездә дә, дини уку йортларыбызда да уку укыту программаларында шушы тарих кергән. Һәм менә мин үз тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам, минем шәкертләрем авызыма карап, Айгөл остаз, шул кадәр булды микәнни безнең татар тарихы дип тыңлый торганнар иде һәм бик ярата торганнар иде шушы тарихыбызны. Чыннан да менә безнең вәзгыять һәм элеккедән килгән татар тарихы һәм мирасы һәм дини тормышыбыз алар шул кадәр бәйләнгән. Менә уку йортлары да шушы юнәлештә эш алып бара, ягъни шәкертләргә ирештерә. Алар анда рухи яктан да, иҗади яктан да үзләрен сыныйлар, катнашалар һәм бик теләп катнашалар. Безнең дә менә шушы инде тарихка карата безнең инде кичкеләр белән һәр вакыт аны инде 3нче курслар әзерли безнең. Берәр галимебезне алып, менә без аны инде шул Баруди хәзрәтләренә башлаган идек инде бер 3-4 ел элек. И шуннан соң инде менә ел саен берәр шундый инде я остазны алып, я хәзрәтләрне алып, яки менә шушы инде тарихка кагылган, менә безнең менә быел гына, менә быелгысын гына инде искә төшереп үтәм. Быел без инде Бурхан Шахиди дигән инде шәхесне алдык. Ул да безнең Мөхәммәдиядә инде шул гыйлем алган. Аннан соң инде ул Кытай якларына киткән бит инде, анда да зур гына күп кенә инде урыннарда эшләгән. Менә мин үзем дә инде тарихка кызыксынсам да, менә шушы шәкертләр эзләнүләре юллары буенча, менә аларны кызыксынып әле тыңлап утырдым. Мәсәлән, ул бит инде тарихны сөйләгәндә миңа күптәнге шәхес турында сөйләгән шикелле сөйли башладылар да, һәм ул 89 елда гына әле вафат булган дип әйтеп куйдылар. Аннан соң мин бик теге сәерсенеп киттем инде. Миңа бит инде күптәнге шәхес шикелле инде тыелганы. Ә ул әле 89 елда гына икән вафат булган. Менә шуңа күрә алар да аның туганнарына барып, алардан белешеп, кызыксынып, менә шулай иттереп, әкренләп инде тарихка кереп китеп баралар. Һәм шуннан соң әле шәкертләр үзләре дә килеп әйтә, менә безгә, менә мәсәлән, шушы иҗади эшебездә, дипломда менә шушындый темаларны алырга мөмкинме дип үзләре дә киләләр аннан соң. Әйе, чыннан да менә тыңлап торам да, безнең инде мәчет мәдрәсәләребез гыйбадәт кылу урыны гына, белем бирү йорты гына түгел, ә менә тарихыбыз һәм мирасыбызның сакчысы булып тора торган урында. Бу юнәлештә дә зур гына, шактый гына эшчәнлек баруыгыз аңлашыла. Әйткәнемчә инде, монда бары тик уңышлар гына теләргә кала сезгә. Амин. Алга барабыз. Сулдан уңга 6 сан, 5 хәреф. Синонимы кирәк булачак. Тәсбих. Айгөл ханым. Дисбе. Дисбе. Җавабы дөрес, әлбәттә. Бал сезнеке. Менә мин дә хәтерлим әле, бәләкәй чакта, мин бит инде үзем дә әби-бабай тәрбиясен алган малай. Шуны әйтәсем килә, менә өлкәннәрнең дә әйткәннәре бар, әби-бабай тәрбиясен алган бала әхлаклы, бик тәрбияле була, ди мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Әйе, менә күңелгә кереп калган бер мизгел, теге дисбе дигәннән инде әбинең дисбесе бар иде. Хәзер бит инде заманча дисбеләр китте, әйме, матур-матур асыл ташлардан ясый башладылар. Ә элек әбинең кулында хөрмә җимешенең төшеннән ясалган дисбеләр бар иде. Менә шуны кулга алып санап утырганым менә әле дә хәтердә. Сезнең белән аралаша торгач, күңелле хатирәләр, вакыйгалар да искә килеп төшә. Менә балаларга дини белем, дини тәрбия бирү эше ничек куелган? Кечкенә яшьтәге балаларга килсәк, ел дәвамында бүгенге көндә республикабызның зур шәһәрләрендә, шулай ук районнарда да бар бу күренеш. Балаларны көн саен диярлек, яисә атнага 2 тапкыр, яисә ял көннәрендә генә дәресләргә илтү мөмкинлеге бар. Бу балалар өчен үсеш үзәге дип атала. Ата-ана үз янындагы мәчеткә мөрәҗәгать итеп, яисә мәдрәсәләргә мөрәҗәгать итеп, баласын шунда илтә, анда калдыра, алар анда төрле уеннар уйныйлар, дин дәресләрен өйрәнәләр. Һәм менә шушы балаларга карап кай вакытта үзебез дә камилләшәбез, аларга карап үзебез дә горурлана башлыйбыз. Карагыз әле, менә нинди замана килде әлеге балаларга дип, чөнки безнең андый мөмкинлек юк иде. Һәм инде каникул вакытлары җиткәч, Казан шәһәрендә дә, башка күп шәһәрләрдә дә һәм эре район үзәкләрендә дә безнең балалар өчен ял үзәкләре эшли башлый. Без инде аларны элек ияләнгәнчә лагерь дип әйтәбез, балалар лагеры, мөселман балалар лагерьлары. Менә алар анда барып, ашап, тәмләп, без бергә намазлар өйрәнеп, уйнап, рәхәтләнеп, гыйлем алып кайтып китәләр. Әлхәмдүлилләһ, безнең мәчетебездә дә инде ял көннәрендә дә һәм дә инде атна эчендә дә шулай ук шәкертләребез килеп укый. Яшь балалар да бар, институтта укучы шәкертләребез дә килеп укыйлар. Инде аларның вакытлары булганда алар миңа язалар, менә бүген шушы вакытта буш вакытыбыз бар, шушында килеп дәрес ала алабыз дип, инде әлхәмдүлилләһ бик тырыш кына инде милләтебез дингә омтыла, яшьләребез бигрәк тә. Һәм дә бер үзәнчелегебез Татарстанда инде чит тыштан килгән, мәсәлән, Төркиядән килгән кешеләр дә нәрсә ди? Сезнең мәчетләрегездә 90% яшьләр ди. Һәм дә бу бик күркәм бер күренеш. Һәм дә олылар хакында әйткәндә дә инде еш кына шундый сүзләр ишетелә, менә әби-бабайларыбыз элек менә буны ялгышканнар, былай безгә дөрес җиткезмәгәннәр. Әмма мин нәрсә әйтәсем килә, шушындый авыр чорда да, инде динсезлек чорында да әби-бабайларыбыз безгә кадәр без мусульманнар дип җиткезделәр. Һәм дә менә шушы әйбер өчен аларга бик зур рәхмәтләремне җиткезәсем килә. Әйе, менә сезнең фикергә кушылып, мин дә олы рәхмәтләрне җиткерер идем үземнең әби-бабаларыма да. Бәләкәй чакта, менә авылда бала чагым минем Балтач районы Кенәбаш авылында узды. Һәм менә Рамазан аенда безнең авылның мәчетендә дә шундый балаларны укыту өстендә эшчәнлек алып баралар иде. Ул инде теге парта артына утыртып түгел, ә менә шушы намазларга чакырып, намаз укытып, уен рәвешендә дә башланып китеп, аннан инде менә догаларны өйрәтү, шушы Фатиха сүрәсе, Аятел Көрсиләрне, менә ул балачакта күңелгә кереп сеңеп калган һәм бүген аның онытылачагы юк инде. Зөлфәт хәзрәтнең Мөхәммәдия мәдрәсәсе укытучысы, ул бик хөрмәтле безнең остазыбыз. Ул безгә шундый фикерен әйткән иде: сез Фатиха сүрәсен өйрәтү хакын беркемгә дә бирмәгез диеп. Нәрсә дигән сүз бу? Әгәр дә сез балагызга, якыныгызга, туганыгызга Фатиха сүрәсен өйрәтәсез икән, аның савабы шушы бала туганыбыз Фатиха сүрәсен укыган саен килеп тора икән. Менә бит. Менә бит нинди хикмәтле сүзләр бар. Бик зур рәхмәт, матур итеп аралашабыз. Шушы мизгелдә уен алга таба дәвам итикче. Сулдан уңга 10 сан, 5 хәреф. Мәкальдәге төшеп калган сүзне табырга кирәк булыр, мөхтәрәм уенчыларыбыз. 7 йортның телен бел, 7 төрле нәрсә бел. Тимур хәзрәт. Һөнәр. Сүздә юк, монда шакмаклар саны буенча туры килә. Ләкин бу очракта әле җавап дөрес түгел. Менә мәдрәсәләрдә сабак түгел микән? Рамил хәзрәт басты төймәгә. Гыйлем диясем дә мин. Сабак. Сабак шул ук синоним. Хәзер ул әйтте. Рамил хәзрәт, кабул итик әле җавапны дөрес дип. Гыйлем, белем дип сөйләшәбез. Балны тапшырабыз сезгә. Белем бел. Чираттагы сорау сулдан уңга 15нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Багдад илчелеге Болгар җиренә кайсы айда килеп җитә? Рамил хәзрәт. Май аенда килеп җитә, әлбәттә. Җавабыгыз дөрес, без аны кабул итәбез. Тагын да бер баллны тапшырабыз сезгә. Чыннан да, мөхтәрәм уенчыларыбыз, инде менә сөйләштек, тапшыруыбызның башында да әйтеп уздык, 1100 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Без инде барыбыз да Аллаһка сыенабыз, барыбер да Аллаһ каршына килеп басачакбыз тормышыбызның, шушы дөньябызның азагында дип әйтик инде. Менә чыннан да Аллаһка сыен дигән бик матур бер җыр ишеткәнем бар. Бу җырның башкаручысы бүген безнең студиябездә башваткыч тапшыруында кунакта. Шуңа күрә чакырып алыйк әле мәйданчыгыбызда Марсель Вагыйзов. Рәхим итегез. Җавап тапмаганда мең сорауга, булган чакта әгәр сиңа кыен, җаннарыңа тыныч булсын дисәң, бер Аллаһка гына сыен. Тормыш сукмакларын чуалтсаң син, югалтсаң син әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Тормыш сукмакларын чуалтсаң син, югалтсаң син әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Башларыңа килсә гөнаһ гамәл, гөнаһларга булса әгәр уен, кичерүләр сорап кулың сузса, бер Аллаһка гына сыен. Тормыш сукмакларын чуалтсаң син, югалтсаң син әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Әгәр сине язмыш сыный икән, бирә икән сынау адым саен, ярдәм сорап изге дога белән, бер Аллаһка гына сыен. Тормыш сукмакларын чуалтсаң син, югалтсаң син әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Тормыш сукмакларын чуалтсаң син, югалтсаң син әгәр барыр юлың, бисмиллаңны әйтеп дога кылсаң, тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Тик бер Аллаһ сузар ярдәм кулын. Гөлүсә Шахбан сүзләренә Марсель Вагыйзов үзе иҗат иткән җырны Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагыйзов башкарды. Алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска 7 сан, 6 хәрефтән торган сүз. Яңа гасыр, яңа заман радиосы. Кайсы радио турында сүз бара, Айгөл ханым? Болгар. Болгар радиосы турында сүз бара. Җавабы дөрес, балны тапшырабыз. Безнең Татарстан Яңа гасыр каналында да, менә Болгар радиосында да дини тапшырулар һәрдаим чыгып тора дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, инде даими кунаклар шәхсән сез үзегез дә. Менә бу тапшыруларда Нәрсә турында күбрәк сөйләшенелә һәм күбрәк нинди мәсьәләләргә басым ясала? Бик яратабыз без сезгә кунакка килергә. Чыннан да ТНВ каналы булсынмы, төрле тапшырулары белән, радиоларыбыз булсынмы, менә әле ярый Аллага шөкер, халыкка шушы шөрле чаралар, файдалы ысуллар турында сөйләр өчен әле ярый сез бар. Аллаһ разый булсын, чөнки бу бик зур өлеш сезнең тарафтан. Һәрбер чара хакында киләбез, сөйлибез. Безне һәм сезне халык чыннан да тыңлый, халык чыннан да карый. Менә без ТНВда ишеттек, шундый радиодан ишеттек диеп сезне карыйлар һәм безгә зур файда килә аннан. Аллаһның мең рәхмәте булсын үзегезгә, хөрмәтләп килеп торуыгыз өчен. Сезнең шулай ук безгә инде менә форсат биреп торуыгызга да зур рәхмәт. Инде шушы вәгазьләребезне җиткезгәнгә һәм дә инде күбрәк инде әдәп-әхлак хакында сөйләшәбез бит инде. Шуңа күрә инде тагын кат-кат рәхмәтләр сезгә. Аллаһның рәхмәте булсын үзегезгә. Без сезне чакырып торыйк, ә сез кире какмый, әлбәттә, безгә тапшыруларга килеп торыгыз. Тамашачылар безне карап һәм тыңлап торсыннар. Әйе. Алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска 13 сан 4 хәреф. Бу елганы Болга сүз тезмәсеннән килеп чыккан дип уйлыйлар. Кайсы елга турында сүз бара, Тимур хәзрәт? Идел. Идел турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес, баллы тапшырабыз сезгә. Идел Болгар дигәндә инде мин бит инде геофизик булып укыганда безнең икенче курстан соң әле анда практикалар да үтте. Әйе. Инде хәтерләсәгез, әле анда һаман да эшләр дәвам итеп барыла. Археологлар тарафыннан эзләнә торган шушы биналарыбызның нигезләре. Хәтта ки безнең бер бригада белән без бер нигезне шушы геофизик приборлар белән табып биргән идек аларга. Ягъни шәхсән үзем дә шушыңарга катнаш шушы эшкә. Болгар инде ул беренче безнең инде ислам динен инде кабул иткән җирләребез. Безнең инде шәкертләргә дә шушы инде тарихи урыннарны без инде күрсәтергә тырышабыз. Ел сайын инде я әзерәк шул беренче, икенче, өченче курсларны алып барып шунда шушы инде тарихи ядкарьләребезне алар белән инде барлап чыгабыз. Алар да инде күп җирләрдән килүләре сәбәпле әле инде бер мәртәбәдә шушы җирләрне инде күрмәгән булалар. Бу тарихи ядкарьләребездән аларның бернинди дә мәгълүматы юк. Менә шушыннан алар барып инде шушы инде ядкарьләрне карап, безнең бабаларыбыз нинди җирләрдә яшәгән икәнне белеп инде үзләренә бер гыйбрәт алалар инде. Без ел саен бөтен Рәсәй өммәте өчен мөселман яшьләре форумы уздырабыз. Менә нәкъ шушы тыюлыкның палаткаларында уза әлеге форум безнең. Алар безне ел саен бик сөенеп, бик шатланып кабул итәләр. Һәм кая барабыз дисез инде? Менә шушы музей тыюлыкка барабыз. Бик кызыклы сөйлиләр. Һаман-һаман алар экспозицияләрен үзгәртеп торалар. Әле менә күптән түгел алар берничә кечкенә музейчыклар да ачтылар. Менә бу елгы форумыбызны без менә анда да барырга дип планлаштырабыз. Бу безнең өчен бик зур горурлык, безнең тарихыбыз хакында сөйләү өчен бик зур мөмкинлек. Әйе. Чыннан да бу мөмкинлекләр алга таба да туып торсын дип әйтәбез, мөхтәрәм уенчылар. Менә шул чаклы иркенләп җәелеп китеп сөйләшәбез, аралашабыз. Шул арада башваткычыбызның яртысын чишеп чыкканбыз бит. Әй, бераз гына тукталыш ясап алыйк та, әлегә кайсы уенчының күпме балл җыйганын игълан итеп куйыйм әле. 3 балл иясе Рамил хәзрәт Зарипов. Әлегә 4 балл ияләре Айгөл Биктимирова һәм Тимур хәзрәт Камаев. Башваткыч уен алга таба дәвам итә. Чираттагы сорауга тукталабыз. Сулдан уңга 18 сан, 5 хәреф. Алмыш хан Багдад хәлифе Мөктәдиргә язган хатында дошманнарыннан саклану өчен көчле кала торгызырга төзүче осталар җибәрүен сорый. Һәм аның бу үтенече үтәлә. Калалар төзүдә шәрык илләреннән килгән осталар катнаша. Менә ул калалар: Болгар, Сувар һәм Рамил әфәнде? Биләр түгел микән? Менә түгел микән дигәнен аның мин әйтергә тиештер инде. Әйе, тәгаен җавабын сез белергә тиеш. Ничек була димәк? Биләр. Биләр, менә бусы дөрес җавап инде. Кабул итәбез, баллы тапшырабыз сезгә. Алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска 8 сан, 6 хәреф. Габдулла Тукай шигыреннән бер өзек китерәм сезгә. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Нинди китап турында сүз бара? Коръән китабы. Коръән китабы турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес, баллы тапшырабыз әлбәттә. Һич тә күңелем ачылмаслык эчем пошса, үз-үземне күралмыйча рухым төшсә, җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм бу башымны куялмыйча җанга җылы һичбер төшкә, хәсрәт соңра хәсрәт килеп алмаш-алмаш, күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь, шул вакытта мин кулыма китап алам, аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным тәнем. Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Менә мин алкышлап җибәрик, әйе. Менә мин әлбәттә, моны гади генә әйтеп укыган идем, Айгөл ханым, сез инде шул чаклы сәнгатьле иттереп, менә күңелләргә кереп китәрлек, менә һәрбер әйткән сүзегез менә күз каршына килеп басты бит әле, менә шул чаклы китап тоткан кебек иттереп. Әйе, әйе, шул чаклы матур итеп яңгыраттыгыз. Рәхмәт сезгә. Бер баллны тапшырмый һич мөмкин түгел. Тапшырыйк әле, әйдәгез әле, Айгөл ханым. Кабул итеп алыгыз. Коръәнне яттан белүче кешене Коръән хафиз диләр. Коръәнне яттан беләсезме? Хәзрәткә карыйбыз инде. Хәзрәткә карыйбыз инде. Аны бик мактанып әйтмиләр бит инде шуңа. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән насыйп булды. Инде әйтеп киткәнемчә, мөфтиебезнең шушы җибәрүе белән инде, юл ачуы белән инде Стамбулда инде 2 ел дәверендә Коръәнне ятлап кайтырга Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылды. Субханаллах. Һәм менә шуны да өстим әле, безнең елдан ел Татарстаныбызда, Казан шәһәребездә Коръәнне яттан белүчеләр татарлар арасында елдан ел күбәя. Һәм менә 1-2 ел элек миңа шундый бәйгедә катнашырга туры килде. Дөресен әйткәндә, ул бәйгенең йомгаклау туры иде инде ул. Шунда бик күп мөслимәләр, хатын-кызлар Коръән хафизлыкка белешмә алдылар. Мин шул вакытта бик нык сөенгән идем. Бу аналар, булачак әниләр, алар арасында хатын-кызлар да бар, япь-яшь кызлар да бар, әтиле, әниле, балалы килүчеләр дә бар иде. Алар Коръәнне тулысынча яттан белә. Бу безнең өчен инде бүгенге көндә ирешелмәслек бер биеклек, югарылык. Шуңа күрә без бик горурланабыз хафиз булган егетләребездән һәм кызларыбыздан. Коръән бәйгеләре дигәндә, ни диясебез килә? Әлхәмдүлилләһ, инде безнең Казаныбыз бит инде баш кала булгач, монда әлбәттә үткәрелә. Әмма инде тагын бер шатлыклы якларыбыз да бар. Һәрбер районда диярлек бу бәйгеләрне үткәрергә тырышалар. Күп кенә яшьләребез дә, олыларыбыз да инде бу бәйгеләрдә катнаша, Аллаһка шөкер. Әйе, Һәм чыннан менә да. Нәкъ шушы Коръән бәйгеләренә иганәчеләр дә табылып тора бит әле аның. Субханалла, менә бит, әйе. Әйе, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәгә юлын Юлын чыгарып ача, тора, шулай бит, әйе, юлын әйе. ачып тора. Чираттагы сорау сулдан уңга 16 сан 3 хәреф. Киже мамык тукыма. Шагыйрь Дәрдмән да бу сүз кулланыла. Менә шушы әйберләрем мана алмадым ди. Бәс түгелме икән? Бәс. Җавабы дөрес бит, Айгөл ханым, ә? Җавабы дөрес бит. Бәсләрем мана алмадым дип. Барабыз алга, сулдан уңга 11 сан 5 хәреф. Шулай ук менә Коръән хафиз. Коръәнне яттан белүчене тагын бер сүз белән атыйлар. Карый түгелдер инде. Айгөл ханым. Хаман түгелдер инде дип әйтә ул, әйме? Ие, хаман түгелдер дип әйтә дә. Карый. Карый әлбәттә. Дөрес бит аның җавабы. Җавабы дөрес, балы сезнеке. Татар театрына нигез салучы Габдулла Кариевның да фамилиясе нәкъ тә менә шушы карый сүзенә барып тоташа дип Дөреслеккә әйтәләр. туры килә торган. Әйе. Барык алга таба, мөхтәрәм уенчылар, тагын да бер кат искәртеп китәм, хәтерләсәгез, башваткыч уенында бер авыр сорау кулланыла дип әйткән идек. Менә шушы авыр сорауга килеп җиттек бит сезнең белән. Булмаган иде мени әле? Әйе, әле ул булмаган иде. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дигән идем. Өстән аска 20 сан 5 хәреф. Синонимы кирәк булачак инде бу тарихи сүз. Корбан. Тагын бер төрле сүз белән атыйлар аны. Нурихан Фәттахның Ител суы ака торур әсәрендә бу сүз бар. Кеше үзенең яшерен уй теләген әйткән бит инде, явыз ияләргә корбан биреп авыру кеше үзенең чиреннән котылырга теләгән. Йомак, ямәк. Я, нык якынлаштыгыз, үзебезнең Татарстандагы бер елганың исеме белән әйтеп бетерәсе. Ык. Ык елгасы бар иде. Шулай дип бетә ул. Йолык дигән сүз юк. Төймәгә басабыз, Рамил әфәнде, җавап яңгыратабыз. Йолык. Йолык дигән сүз. Ишетмәсәгез, ишетеп калыгыз. 2 баллны тапшырабыз үзегезгә, кабул итеп алыгыз. Чираттагы сорау сулдан уңга 19 сан 5 хәреф. Татар халык җыры. Безнең татар халык җыры күп инде. Җомга. Айгөл ханым. Җомга көе дип йөртәбез без аны, җомга көе. Җавабы дөрес, бу баллны без тапшырабыз сезгә. Барабыз алга таба сулдан уңга, 21 сан 7 хәреф. Монда ул берлек санда бирелгән, ә күплек санда ничек булыр? 26 сүрә. Шугарау дип ишеткәнегез бармы? Тимур хәзрәт? Шагыйрь. Шагыйрь, әлбәттә. Әлбәттә, шагыйрь. Әйе, шагыйрьләр сүрәсе дип аталып йөртелә ул. Җавабы дөрес, Тимур хәзрәт. Шагыйрь димәктән инде менә мин дә әзерәк инде вак-төяк шигырьләр язгалыйм. Башваткычка отарга дип кемнәр генә килмәде. Ләкин мәкальгә җавапны күбрәге белмәде. Безләргә дә чират җитте башваткычка килергә, кайбер белгән сорауларга җавабын да бирергә. Безләр инде машинага алай өмет итмибез, ләкин монда килгәч инде бүләксез дә китмибез. Смайлик та безгә бүләк, шуңа шөкер итәбез. Монда катнашуга да без шатланышып китәбез. Без бергәләп дога кылыйк, яшәсен бу тапшыру. Халыкка да кызык бит ул җавапларын таптыру. Менә бит. Мөхтәрәм тамашачылар, амин амин дип утырыгыз әле, ә? Амин амин дип утырыгыз әле, башваткыч тапшыруның гомере озын булсын. Рамил хәзрәткә олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм әлбәттә бер баллны тапшырабыз, тапшырабыз бер балл. Бер балл үзегезгә, Рамил хәзрәт. Аллаһ рәхмәте булсын. Рамил хәзрәтнең шулай шигырь язуын ничә ел мәдрәсәдә укып белмәгән идек. Шулаймы? Рамил хәзрәт, субханалла, бу безнең өчен зур ачыш булды әле. Башваткыч тапшыруы шундый сәләтле уенчыларыбызны да ача ул менә. Шулай бит, тамашачылар. Өстән аска 14 сан, 4 хәреф. Синонимын табарга кирәк булыр. Бу йорт хайваны түгел. Ат. Ат. Балакаем, синең атың ничек әле дип сорап куялар бит әле әбиләр. Нәрсә турында ул? Рамил хәзрәт? Исем? Исем, әлбәттә, исем. Җавабыгыз дөрес. Сезнең исемегез ничек әле дип сорауны элеккечә инде атың кем, балакаем дип сорап куялар. Шулай бит? Әйе, җавабы дөрес, без аны кабул иттек. Бүгенге көндә бик матур гына татар исемнәрен, элеккеге исемнәрне дә кайтарырга тырышалар менә халкыбыз. Аллаһка шөкер, мәчетләребездә бу эшләребез гөрләп бара, яшьләребез инде никахлар укыганнан соң да шул ук парлар балаларын тотып килгәч шул хәтлек шатланасың шушы парлар өчен. Әгәр дә исеме матур булса, аның җисеме дә матур була, шулай бит име? Матур исемнәр Аллаһка шөкер яңарып тора, чыгып тора, кушылып торыла. Аллаһка шөкер. Бу очракта яшь парларга олы рәхмәтләрне җиткереп куйык әле. Алга барабыз, сулдан уңга 17 сан, 3 хәреф. Тагын бер сүзнең синонимын табарга кирәк булыр. Пак, чиста. Һәм бер сүз саф. Саф. Туры килә шикелле. Авыр сорау монсы булгандыр аны. Тегесе түгел. Элек әбидән әйткән бер сүзе бар иде. Әйе. Менә шуны әзрәк әйтеп бетерә алмыйм инде. Менә авыру, авыр, менә Ие, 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 охшаш. Ару. Ару. Ару, менә искә төште. Менә искә төште. Әйе, ару су диләр. Ару дигән сүз. Җавабы дөрес, кабул итәбез. Баллны тапшырабыз, Рамил хәзрәт. Ару, чиста, саф, пак дигәннән чиста мәчет проекты дип ишеткән бар минем. Бер 4 ел бардыр инде аңа. 4 ел гына булса, Рамазан ае алдыннан, Корбан гаетләре алдыннан яшьләребез белән, яшьләр генә дә түгел, инде анда күп халык катнаша, шәһәребезнең төрле мәчетләрендә җыештыру эшләре алып барабыз. Чөнки шундый хәдис бар, мәчеттәге бер генә чүпне алып куйсаң да, сиңа бик күп савап була дигән. Менә рәхәтләнеп, юа торган әйберләрен үзләре сатып алып, егетләр, кызлар безнең, пылесослар, тузан суырткычларны үзләре сатып алып, бүгенге көндә шәһәр мәчетләрен җыештырып йөриләр. Һәм менә бу башлангыч безнең башка шәһәрләргә дә, башка районнарга да күчә башлады бүгенге көндә. Бик матур проект, бик матур күренеш. Мөхтәрәм тамашачылар, чиста мәчет проектына кушыласыгыз килсә, рәхим итегез, сез дә бу эштә үзегезнең хезмәтегезне кертә аласыз. Рәхим итегез. Алга барабыз, чираттагы сорау өстән аска 9 сан, 6 хәреф. Татар халык мәкалендә төшеп калган бер сүзне табарга кирәк булыр. Шәмнең нуры майдан, кемнең гыйлеме мөгаллимнән? Әгөл ханым. Шәкертнең. Әлбәттә, шәкертнең гыйлеме мөгаллимнән дигән сүз ул. Җавап дөрес, балны тапшырабыз сезгә. Без инде башваткычыбызның ахыргы соравына да килеп җиткәнбез. Бу сорауның җавабын кайсыгыз белер дә, кемгә балны тапшырырбыз икән? Сулдан уңга 12 сан, 5 хәреф. Ислам дине 5 баганага таяна. Шуларның берсе. Айгөл ханым. Мин, димәк, игътибарсыз. Аһа, аһа. Әйе, Тимур хәзрәт. Зәкәт. Зәкәт турында сүз бара. Тимур хәзрәт, җавабыгыз дөрес. Без аны кабул итәбез. Безнең инде 5 баганасында аның беренчесе бит инде иман китерү, аннан соң безнең инде намаз килә, аннан соң инде зәкәт, зәкәттән соң инде безнең руза, и аннан соң инде байлыгы җиткән кешеләргә инде хаҗга бару. Башваткычыбызны шешеп бетердек. Кайсы уенчыдан күпме балл җыйганын игълан итеп куйым инде. 7 балл иясе Тимур хәзрәт Камаев. Алкышлап җибәрик. 9 балл ияләре Рамил хәзрәт Зарипов һәм Айгел Биктимирова. Мөхтәрәм уенчылар, әлбәттә, мин инде әйткән идем, уенда җиңүче берәү генә була. Өстәмә бер табышмак яңгыраячак миннән. Өй башында ярты калач. Нәрсә бу? Рамил әфәнде? Ай. Менә бит. Җавабы дөрес, әлбәттә. Рамил хәзрәт, җавабы дөрес. Ай, ай. Әлхәмдүлилләһ, мәчетләребез эшләп килә. Мәчетләребезнең иң башында, субханалла, бик матур ай күренеп тора. Шулай бит, име? Мәчетләребез эшләп торсын, айларыбыз ялтырап, балкып торсын һәм шушы мәчетләрдән азан тавышлары яңгырап торсын. Һәм әлбәттә инде уеныбызның җиңүчесе Рамил хәзрәт Зариповка кайнар алкышларыбыз. Уеныбызның иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса инде әлбәттә бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне чакырып алам бүләк киштәсе янына. Тимур хәзрәт, рәхим итегез. Бисмилла. Шарыбыз менеп китте һәм инде ул безнең килеп төшәчәк 8-нче санга. Кәһвә тарткычны сезнең кулларга тапшырабыз. Шушы җиһазны кулланган чагында башваткыч тапшыруны Яңа Гасыр телерадио компаниясен искә алып бер дога кылырсыз, Алла бирсә. Кабул итеп алыгыз әле. Бик зур рәхмәт. Сезгә Бик зур рәхмәт. Инде сәламнәремне җиткезәсем килә. Инде иң әүвәл әлбәттә әти-әниемә зур сәламнәр, әбиемә тәрбия биргән өчен шушылай инде. Һәм дә инде хәләл җефетемә дә инде зур сәламнәр җиткезәсем килә. Айгөл ханым, рәхим итегез. Опа! Дүртенче сан. Хатын-кызлар бик ярата инде бу җиһазны. Өй тирәсендә бигрәк тә кулланылышта бик кирәкле җиһазларыбызның берсе. Шуңа күрә кабул итеп алыгыз. Бүләк сезнеке. Рәхмәт бик зур. Иң беренче чиратта, әлбәттә, әтигә, әнигә бик зур рәхмәт. Мәрхүм булган әбиләремә, бабайларыма дога. Һәм менә шушы башваткыч сорауларына җавап бирерлек дәрәҗәдә безгә гыйлем биргән остазларыбызга Аллаһның рәхмәтләре булсын. Рамил хәзрәт, рәхим итегез янәшәмә. Үз пешергечне сезнең кулларга тапшырырбыз. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз. Бүләк сезнең кулларда. Аллаһның рәхмәте яусын. Уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим итәм. Бик зур рәхмәт. Без дә инде шушы булганына шөкер итәбез. Безнең инде халыкта әйтмешли булганына шөкер, калганына төкер диләр. Әйе. Машинам бар, йөри, Аллага шөкер. Димәк, сез супер уеннан баш тартасыз? Әйе, баш тартам. Ихтыярыгыз, ихтыярыгыз, без сезне җиңүегез белән котлыйбыз. Безнең халык инде кыскалыкта осталык дигән, шуңа күрә инде шушында мине күрүчеләргә, мине тыңлаучыларга һәм мине белүчеләргә барсына да сәлам. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген Башваткыч тапшыруында дин әһелләре кунакта булды. Озакламыйбыз ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итәчәкбез. Бу бәйрәмнең федераль дәрәҗәдә узуы Татарстан һәм татар халкы өчен аеруча мөһим. Ә инде бүгенге уенчыларыбыз белән без саубуллашабыз һәм киләсе Башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дибез. Исән сау булыгыз!